Пәрәүз. Бүгенге көндә үрмәкүчләр яшәмәгән пычмак табу авыр. Алар безнең планетаның барлык табигый зоналарын тропик урманнардан алып Антарктидаға кадәр үзләштергәннәр. Үрмәкүчләрне хәтта Эверестта да очратырга мөмкин. Алар диңгез өсте тигезлегеннән 7000 чакрым биеклектә уңайлы яшиләр. Үрмәкүчләр турында шулай ук изге Коръәндә дә телгә алынган. Әл-Ганкабут сүрәсенең 41-нче аятында түбәндәге юллар бар. Потларга табынып, һәм аларның ярдәмнәренә өмет итеп, Аллаһтан башка дуслар алган кешеләрнең хәле бер өй ясаган үрмәкүчнең хәле кебек. Хәлбуки, иләрнең иң зәгыйфе үрмәкүчнең өе бит. Әгәр алар белсәләр иде. Ә менә хәзер кайбер мөһим нечкәлекләргә игътибар итик. Алдагы чыгарылышларда әйтелгәнчә, гарәп телендә 2 грамматик төр: ират, музаккар һәм хатын-кыз, муаннас бар. Теге яки бу исемнең ират яки хатын-кыз җинс категориясенә каравы, кагыйдә буларак аның предмет мәгънәсенә бәйле түгел. Шуңа күрә рус һәм гарәп телләрендәге бер төрле мәгънәгә ия булган исемнәр төрле төргә карарга мөмкин. Гарәп телендә фигылләр ират яки хатын-кыз җинс категориясендә булалар. Хәзер аяткә әйләнеп кайтыйк һәм иттәһазат дигән фигылгә күз салыйк. Ул татарчага пәрәүз уру дип тәрҗемә ителә. Әмма иң кызыгы, бу сүз нәкъ менә хатын-кыз җинсе категориясендә кулланылган. Әгәр дә бу фигыль ират категориясендә булса, иттәһаза дип яңгырар иде. Шулай булгач, аят безгә пәрәүзне ата түгел, ана үрмәкүч үргәнен күрсәтә. Бу хакта хәзерге фән нәрсә әйтә соң? Галимнәр пәрәүзне ана үрмәкүч ясый диләр. Чөнки пәрәүз үзенең корбанын чорный торган ау ятмәсе генә түгел, аның роле күпкә мөһимрәк. Нәсел дәвамы. Үрмәкүчләрнең пәрәүз уруының төп максатларыннан берсе. Аназатлар аны җепләрдә феромоннар калдырып, ата затларны җәлеп итү өчен кулланалар. Шул исләр буенча ата үрмәкүч парлашырга әзер булган иптәш таба. Табигатьтә күпчелек хайваннарның ир затлары хатын-кызларга караганда зуррак һәм көчлерәк. Әмма ана үрмәкүчләр киресенчә ата затлардан зуррак һәм көчлерәк булган төрләргә карыйлар. Күпчелек хайваннар үзләренең торакларын аларны эсседән һәм явым-төшемнән саклый торган аулак урыннарда төзергә тырышалар. Әмма үрмәкүчләр капма каршы принцип буенча эшитә. Пәрәүз нәкъ менә кем дә булса аңа кагыла һәм эләгә торган урында төзелә. Аннан үтеп яки очып булмый торган җирдә ясыйлар. Бу йорт үзенә уңайлылык өчен булдырылмаган, ә монда куркынычлык яшеренгән. Парлашканнан соң, әгәр дә мәгәр ата үрмәкүч вакытында качып өлгермәсә, кайбер төр ана үрмәкүч аны ашый. Шуңа күрә пәрәүз булачак үрмәкүчләр нәселенең әтисе өчен дә куркыныч тудыра. Парлашу процессы тәмамлангач, пәрәүз хәтта ана үрмәкүч аулаган бөҗәкләр өчен генә түгел, ата үрмәкүч өчен дә соңгы сыену урыны булырга мөмкин. Без аятта пәрәүзне ышанычсыз, куркыныч урын белән чагыштыруны хәтерлибез. Ул нык тормый диелә. Изге Коръәндә орбита буйлап хәрәкәт итә торган космик җисемнәрдән алып, бер-берсе белән орынып торган, ләкин үзара кушылмаган диңгезләр, умарта оялары төзү һәм бал кортлар ясаган балларга кадәр тасвирланган. Барлык бу тасвирламалар хәзерге фәндә раслау таба һәм тикшеренүләр нәтиҗәсендә галимнәр тарафыннан исбатлана. Бу китапта китерелгән мисалларның төрлелеге соклану ята һәм безне уйланырга мәҗбүр итә. Әлбәттә, изге Коръәнне кеше язган әсәр дип аңлатырга тырышу һич тә мантыйкка туры килми.
Чөнки моннан 14 гасыр элек яшәгән кешенең төрле өлкәләрдә шундый тирән белемгә ия булуы мөмкин түгел. Шуңа күрә бер генә юл кала. Изге Коръәнне иксез-чиксез белемнәргә ия булган Аллаһы Тәгалә тарафыннан тудырылган вахи дип тану. Ул безгә кешелек дөньясының гасырлар узгач кына ача алган мөгъҗизалары турында аятләр аша хәбәр итә.